Орша районында фермерлар һәм авыл хуҗалыгы җитештерүчеләре өчен маркетплейслар аша үз продукцияләрен сату буенча семинар укулар узды. Орша мәдәният йортына Әтнә, Теләче, Орша, Саба һәм Кукмара районнары фермерлары җыелды. Барысы да офлайн эшләргә күнеккән эшмәкәрләр. Аларга виртуаль базарга чыгарган мондый семинарларда ярдәм итәләр. Электрон сәүдә үзәге белгечләре продукцияны онлайн сата башларга бушлай ярдәм итә. На сегодняшний день я возглавляю фирму. Бүгінгі күндә мин фермер хуҗалыгын җитәклим. 120 баш савым сыеры, 600 гектар җир бар. Бертөрле һәм азык культураларын үстерәбез. Мондый укулар бик тә кирәк. Әлеге семинар онлайн мәйданчыгына чыгарга әзерләнергә булыша. Маркетплейслардан файдаланганда авыл хуҗалыгы җитештерүчеләре өчен өстенлекләр күренеп тора. Эшмәкәрләр бәяне үзләре билгели, сатып алучыларның кулачын киңәйтә ала. Специфика маркетплейсов дает доступ к 70 миллионам покупателей. Маркетинг 70 миллион сатып алучы белән элемтә урнаштырырга булыша. Маркетплейслар киштәләрдәге продуктларны тәкъдим итә. Бер генә эшмәкәр дә үзе генә бу кадәр клиентны эзләп таба алмый. Сатып алучыларга продуктлар төрлелеген күрсәтү зарур. Проблема на сегодня является... Хәзер продукцияны сату проблема булып тора. Нәкъ менә шуңа күрә без үз продукциябызны электрон мәйданчыкларда, төрле маркетплейсларда сату буенча семинар ясадык. Хәзер интернет сәүдә икътисадның иң тиз үсә торган тармагы. Шуның 60%-ын маркетинг тәэмин итә. Аларның иң перспективлы категориясе ашамлыклар. Узган ел онлайн продуктларга 302 миллионга заказ бирелгән. Узган ел онлайн мәйданчыкларга 3500-нан артык эшмәкәр чыккан. Айзилә Батырханова, Ойгел Хидиятова, Ленар Гыйззатуллин, Татарстан яңалыклары, Орша районы.